Был көнне мин көттем микән? Көттем. Тагыла дәртләнеп эшләр өчен миңа көз алырга кирәк. Һәр кемдең язмышы маңлаена языла дидер. Минең язмышым шунда. Минең башка һөнәр турында уйлаганым да, хыялланганым да булмады. Бына ул инде ул аңя бер түгел. Бала сактан ук күңелем менән сәнгать дөньяһына тартылдым. Мин уның сихри нурына омтылдым. Һәм бетмәс хыял иле театр дөньяһын астым. Ә ул дөнья бөтенләй башка ил. Көненә 40 тапкыр гынып, 40 тапкыр кабынам. Ал мине күк. Ай янында якты йондыз булайымсы. Ясқанда капылып, аппак күлгә калайымсы. Унда яралган хис-тойгылар яһандың үзе менән барып тоташа кеүек. Без сәхнәләге хис-тойгылар менән яшәйбез. Мөхәббәт, тугрылык, дуслык безнең өчен иң изге төшенсәләр. Ай. Һин аңа үпкәләмә. Ни кылганын да үзе аңламай ул. Көнләшүдән шулай кылана ул. Яраталыр бахыр. Яраталыр беләм. Мин дә яратам. Мин яратам. Кемде тегезме? Йөрде, күкте, кояшты, һавада, яна кешеләрне яратам. Әгәр мин яратам икән, мин яшәйм. Мин иҗат дигән сикһез диңгез өстендә. Хыял дигән ак елкәнендә кояшка табан омтылам. Ә унда яңнан офыктар асыла. Иҗат дарьяһына сумып шулай йөҙәһә ине. Һин минең гомерлек юлдашым. Һин сескән йондызым дигән яр. Әйтмә һин авыр һүз, әйтмә түз. Йөрәк бит балайдан яралы. Йөрдәрде шаулатып йырлайһың. Гөрләтеп яшәйһең баралы. Кеше туа дөньяга. Мин тыудым. Минең өчен иң зур бүләк ул һеҙҙең һөйөү.